Килеп туган хәл базардагы бәя тотрыксызлыгы авыл хуҗалыгы предприятиеләренең икътисадына суга. Узган елдан ашлык запасының күп булып, быелгы уңышка бәянең төшүе, сөт сатып алу бәясенең түбән булуы, шул ук вакытта запас чәчләр ягулык кыйммәтләнү. Бу атнада 2 районнан хәбәр алдык. Яңа Шишмәнең 3 авылына килгән инвестор 1800 баш сыер фермаларын бетергән. Хезмәт хакы түләргә акча юк, ашлыкка бәя булмау, кредитларның проценты күтәрелү, шундый адымга барырга, терлекчелекне игенчелеккә алыштырырга мәҗбүр итә ди инвестор. Арча районының Тукай хуҗалыгында хезмәткәрләрнең берлешенә ярты елдан артык хезмәт хакы түли алмыйлар. Монда агрохолдинглар кебек зур инвестор түгел. Әлеге 2 райондагы предприятиеләр бүген җитештерүче алдында торган проблемаларны ачык күрсәтә. Рания Абдрахманова Арчага юл тотты. Мин 25 мең кредит түлим. Ай сайын. Менә аны бит салам белән печән белән түләп булмый. Гөлия Мөхәммәдиева Кушлавыч авылының Тукай хуҗалыгында 3 ай эшлим. Монда декрет ялын булып чыккан 4 баласы бар. Гаилә ай сайын 25 мең сум кредит түли, әмма майдан бирле хезмәт хакын алган юк ди. Акчаны яхшы язалар. Дөресен әйткәндә, акча әйбәт түләнә монда теге язылуы. Ну кулга акча керми. Әнә шул әзрәк балаларга акча булсын дип, шуңа чыгу инде. Менә шу бөтен нәрсә шул мәктәпләрдә әйберләр кыйбат, бөтен нәрсә хәзер. Кирәк инде дәфтәрдә кирәк алырга кирәк, бөтенесе кирәк. Шул ягы бар инде. Ну акча вакытында юк дип әйтерлек инде. Хуҗалыкта күптән эшләүчеләр хезмәт хакын марттан бирле бирмиләр ди. Миләүшә Гыймадиева шулай ук күп балалы әни. Хаҗида ай булак шалманга. Яшисе дә бар бит. Хаяннар күп тотмыйбыз инде үзе иде. Менә шул колхоза булсын дип, балаларга булышырга дип чыктык инде. Эшлибез инде. Зарплата гына юк. Беләнигә бер бала. Ну алмага менә сентябрь айы белән 7 ай була инде. Соңгы тапкыр хезмәт хакын март айында февраль өчен алдык ди хуҗалыкта эшләүчеләр. Ә ничек яшәргә? Иде пенсионер булганнар иде шун белән бара инде. Менә кирәк яракларны ашаучыларны балалар алып кайтша инде. Монда акча бирмәгән белә бит инде. Булай хезмәт хакының айлар буе түләнмичә торган вакыты бар идеме? Ну булгалады инде андый вакытлар. Ну ситуациядән ничектер чыгалар иде, түлиләр инде. Ә хәзер? Ну хәзер шушы менә 7 айга җитте инде. Тукай хуҗалыгында бүген 50ләп кеше эшли. Алар Кушлавыч, Җилби һәм башка авыллардан. Араларында чит илдән килеп эшләүче мигрантлар да бар. Алар акча юклыктан зарланмый. Камерага әйтмәсәләр дә, үзара сөйләшкәндә хуҗа түләмәсә, монда эшләмәс идек диделәр. Хуҗалык директорын эш урынында таптык. Рафик Хөснетдинов бу оешманы 2014 елдан җитәкли. Мин килгән елда монда 70 сыер бар иде. 22 үз балалары бар иде. Элеккеге хуҗаларның бурычын түләп, терлекнең баш санын, иген мәйданнарын арттырып 5-6 ел тотрыклыгына эшләгәннәр. Әмма 2021 елга корылык үзгәреш кертә. 21 елда без күп тормышлар чәчеп, рапслар чәчеп, ул елны бик каза сухы булды бит инде. Менә шул елда безнең алган акчалар бар иде, зернага дип. Кредитлар алдык. Семинарга дигән ул елны засухы булган сәбәптә biz ашлыкка да нигә дә акча кайтара алмадык. Шуның сәбәпле менә без бүгенге көндә без уже ул елгы долларны менә бу ел түләп бетерәбез. Шуның өстәмәсенә без еще туктамадык. Ул вакытта безнең 295 сыер калган иде 20 елда. Шул көннән бирле хәбезне 330 арттырып барасыз. Бүген Тукай хуҗалыгында 600 баш мөгезле эре терлек бар һәм аларның санын ел сайын арттырырга гына җыйналар. Һәм елныкы елга туры килми ди җитәкчелек. Быелгы кебек хезмәт хакы түләп булмый торган елларда бар. Шул ук вакытта зур төзелешләр, кырган чырлары да булган. Әйтик, менә бу бинаны 2018 елда сафка бастырганнар. Ул 550 сыер сыйдырышлы. Янәшәдә генә савым залы төзеп яталар. Әмма быелга иң беренче бурыч һәм ният хезмәткәрләргә хезмәт хакын түләп бетерү диләр. Хуҗалык барыбер дә яңа технологиялар белән эшләргә тырыша. Яңа технологиялар кертә. Ул инде бу инвестор инде безнең яңа комплекс алды, тоналар ала, техникалар ала, тырыша, булдыра. Ул инде беткән алды менә аякка бастырып, тыргызып, шайтып тырышып шәвәтә. Бүгенге көндә инде менә хәле әз генә шулайрак, авырак. Киләчәктә инде бу положениедән biz аны инде чыгып китер дип шанып калабыз. Хуҗалыкта бу елгы урып җыю эшләре тәмам. Кукурузны да алып бетергәннәр, хәзер синаш салалар. Терлек азыгы үзләренә җитәрлек, хәтта сатырга да әзерләгәннәр. 1000 рулон саламнары бар. Аны арзан бәядән хезмәткәрләренә дә бирәләр, әмма акчалата бирергә әлегә мөмкинлек юк диләр. Быел безнең бик авыр ел. Без узган ел яңалыклар җавап бетердек. Долларны ул бер вакытында спиральдә сөйләшеп, сәрәлке кыйбат булып, зарплата акчасын аңлатып кешеләргә давайте шу акча сәрәлке алып, без 2 атна почти заправка җәдек. Наличка сәрәлке алып, 2 тонна.
Sütнің бәясе болмады быйыл. Süt бәясе болмау арқасында 2,5 миллион яздан берле ай сайын 2,5 миллион акча югалтып бардык. Хәзер хуҗалыкның хезмәткәрләре алдында 4 миллион сум бурычы бар икән. Яңа елга хәлләр бүтән зарплатаны бетерәчәкләр, Алла булса. Бүтән 4 миллион булмаганда күптә була. Бүтәнсен расчет ясап, бүтән премияны биреп бетерәбез. Эш булганга сине эшлибез инде. Акчасын бер бирер әле дип ие. Кешеләрнең хезмәт турындагы хокукы бозылган очраклар Татарстан прокуратурасының айрым контролендә тора. Быел прокурорлар 5000 очракта хезмәт турындагы законның үтәлмәвен ачыклаган. Шул исәптән Оршадагы хуҗалыкта да җитәкчегә берничә тапкыр кисәтү ясалган. Ай сайын махсус эшче төркем әлеге проблемага багышланган утырышлар уздыра. Анда хукук сакчылары, күзәтчелек органнары, оешма җитәкчеләре җыела. Алар ярдәме белән бүген бурыч итеп җыелган 484 миллион сум хезмәт хакы түләтелгән. Тикшерүләр нәтиҗәсендә халыкның хезмәт хокукларын саклау максатыннан судка 316 эш җибәрелә. 12 җинаять эше кузатыла. Прокуратура тарафыннан белгенлеккә чыгарга торган предприятиеләрдә хезмәт хакы бурычын түләтүгә дә айрым игътибар бирелә. Татарстанда хезмәт хакы буенча әҗәтнең 36% шундый оешмаларга туры килә. Бүген хезмәт хакы иң еш түләнми торган өлкә төзелеш. Быел прокуратура катнашыннан соң бер оешма 90 миллион, икенчесе 22 миллион сум хезмәт хакын түли алган. Бер яктан Оршаның 4 миллионы бу зур саннар янында тамчы кебек. Ләкин башка эш урыны булмаган авыл гаиләләре өчен 7 айлык хезмәт хакы бердән-бер керем чыганагы һәм бар булган мөлкәт. Орша районыннан Рания Абдрахманова, Алмаз Зиядинов, Наил Абдуллин, Адымнар.